Казан зоопаркында бүген без сезнең белән өрәк янына килдек. Курыкмагыз, өрәк дигәннән ул лемур. Имеш, борынгы Рим диңгезчеләре Мадагаскар утравына килгәч, төнлә балалар кычкырган һәм елаган тавыш ишеткән. Алар балаларны коткармакчы булып, тавыш килгән якка атлаган. Барып җитсәләр, янып торган зур күзләрне күргәннәр. Диңгезчеләр моны өрәк дип куркып кирегә чапкан. Аларны куркыткан зур күзләр лемурныкы булган. Лемур борынгы Рим теленнән тәрҗемә иткәндә өрәк дигәнне аңлата. Лемурлар кыргый табигатьтә Мадагаскар утравы һәм аның белән янәшә булган Комор утрауларында гына яши. Аларның 101 төре бар. Иң кечкенәсе 18-20 см зурлыкта, ә иң зурысының озынлыгы 1 метрга җитәргә мөмкин. Лемурлар күбрәк маймылларга охшаган, аяк-куллары кешеләрнең шикелле. Аларның да биш бармагы бар. Ашаганда ризыкны башлап кулларына алалар, аннан соң гына авызларына кабалар. Ашап дигәннән алар гадәттә агач яфраклары, җиләк, җимеш белән туклана. Кайвакыт күбәләк, үрмәкүч, чикерткә, тараканнарны да ашыйлар. Лемурларның иң зур үзенчәлеге күзләре. Алар бик зур. Шуңа да бу җанлык гел курыккан яки аптыраган кебек тоела. Лемурларның койрыгы да башкаларныкына охшамаган, озын һәм йомшак йонлы. Лемурлар төркемләп яши. Шунысы кызык. Монда төркем башлыгы әни лемур. Ул ничек тели, шулай була. Лемурлар бик кечкенә булып, үзләре берничә көн үткәч кенә ачыла. Колаклары да шул вакытта гына ишетә башлый. Мадагаскар утравында бу җанлыкларны бик хөрмәт итәләр. Аучыларның капканына эләккән лемурларны кире иреккә җибәрәләр. Яраланса давайлыйлар. Ә менә урманда яклап калырга куркалар. Лемурлар яклаган кеше янына ширемнән мендәр ясап куя ди. Баш очына ясаса бай буласың, ә мендәр аяк очында булса күңелсезлек киләчәк имеш. Татарчага тәрҗемә иткәндә барыбер өрәк инде.